келесі қонақтарына, Бариятти біздің арада ең үлкені, нинди жырлар білән сіз қонақтарына қаршы ала тұрған едіңіз. Iki yüzde 43 yıl, ikonunun табылғанына шулай бет. Шул yıldan birinde bu Бәйрәм шушы авыл исеменә бәйләнеп алып барыла. Мин уйлыйм, алга таба да ул шулай булыр. Бу тарих бара дип, чөнки менә авылга карап торабыз, сул якта авылга әйләнеп карагыз. Бу якка да кергәндә әкренге авыл аякка басып килә. Дәмтенең тарихы бай һәм алга таба шулай булыр. Казанский Бәйрәме халык телендә кыска шулай дип атала. Киләсе елга да шушында очрашырга ясын. Бәйрәм белән сезне исәнлек, саулык һәм мәгълүмат. Менә бу үзебезнең авыл халкына бик зур рәхмәтле булуымны бер генә сүз әйтәсем килә. Соңгы елларда бик күп эшләр эшләнә, үзебез бергәләшеп, җылышып, киңәшләшеп. Берлегәннәре белән без күрешдек туганнарның бер дигәннәре белән җыйдым җиләк берлегәннәре. Кистәгез группа, кая барасыз? Эй, сары шебиләр. Эй, bir karat sebi kızıllı da var. Kaya kimdiniz? Aznakay! Алай дейме? Господи помилуй деген! Ауыртмас! Болды kızım!